Хайырлы тәүлек вакыты хөрмәтле телевизор караучы дуслар. Мин Алия Ганиева сезне яшьлек тавышы тапшыруында сәламләргә шатмын. Матур клиплар карап, әлеге мизгелне бергә үткәрербез дип ышанып калам. Башлыйбыз. Бу атнада яшьлек тавышы хит парадын Илшат исемле егет ачып җибәрә. Әлеге исем шатлыкны, гомумән ил шатлыгын аңлата. Исеменә күрә җисеме. Шуңа күрә аның клибын шатланып каршы алыгыз. 11нче баскычта Илшат Хамадиев. Алмаз. Uzun sözün kıskası. Mene. Ülfiye нәрсе ол? Қоя. Марсель, айда хал итәбез мұны. Марсель, менің тоңдашларым бар, айда хал итәбез. Yok, барып қайтам. Өпкәләту жеңіл, кешіруі ауыр. Қайшағында мүмкін түгел. Айрылулар жеңіл, қауышулар ауыр. Қайшағында мүмкін түгел. Қиялны жиміргәш, жанарны киміргәш. Сен миңа, мен сиңа бір кім түгел. Yollarda ayrılgaş, qanatlar qayrılgaş. Sen mиңа, мен сиңа bir kim түгел. Хыянат ул жеңіл, туғрылық ауыр. Қайшағында мүмкін түгел. Алдаулары жеңіл, ышандыру ауыр. Қайшағында мүмкін түгел. Қиялны жиміргәш, жанарны киміргәш. Сен миңа, мен сиңа бір кім түгел. Yollarda ayrılgaş, qanatlar qayrılgaş. Sen mиңа, мен сиңа bir kim түгел. Aralar üzülgen, ümitler kesilgen. Yaşların tükengen, hislerin üzülgen. Hıyalını jimirgeş, janlarını kimirgeş. Sen mиңа, мен сиңа bir kim түгел. Yollarda ayrılgaş, qanatlar qayrılgaş. Sen mиңа, мен сиңа bir kim түгел. Yollarda ayrılgaş, qanatlar qayrılgaş. Sen mиңа, мен сиңа bir kim түгел. Жәй айларын зарыгып кеттік. Килеп җитә, Аллага шөкер. Ә менә киләсе җырчы егетнең клибын караганда, кышын да, көзен дә, язын да жәй иде. 10нчы баскычта бүген Эльвир Габдуллин. Осы бұятаға бір көз жетті бет,
Әлі yol тап қайтабыз мы ішпетке ештен oldu. Нендей yol yurtu енді ол? Оғылда ішпетке міне. Yara olursa balıkқа gittim. Şaklarda unutabız hislerini İkimiz iki pışmakta uzdırabız kişilerini Şunday motor aylık işler birge yıldız sanarlık Yoksa olmasın ömürler Yüllerde yanarlık Şunday motor aylık işler birge yıldız sanarlık Yoksa olmasın ömürler Yüllerde yanarlık Şitke qarab şey işemiz Arada uyutuman Tatlı balda başı gibi Kaynar şey salkın sıman Şunday motor aylık işler Birge yıldız sanarlık Yoksa olmasın ömürler Süyülerde yanarlık Şunday motor aylık işler Birge yıldız sanarlık Yoksa olmasın ömürler Süyülerde yanarlık Süyü kadrin bilip yaşayık Uzmasın yalğız kişiler Bulsun barı aralarda Süyülü oynar kişiler Şunday motor aylık işler Birge yıldız sanarlık Yoksa olmasın ömürler Süyülerde yanarlık Şunday motor aylık işler Birge yıldız sanarlık Yoksa olmasın ömürler Süyülerde yanarlık Yoksa olmasın ömürler Süyülerde yanarlık Римма Сафиуллинаның клипларына игътибар итсәгез, ул гел матур киемнәр кие. Бу атнада аның клибы 9-нчы урында булса, аңа киеп йөргән киемнәре өчен гел 1-нче урын биреп була. Каршы алыгыз, Римма Сафиуллина.
Tatlı uylar bulab Uraldan Bәхет тауларына алып менгәч Бураннарга кереп югалдым Сине көтеп чыгам озын юлга Тик бураннар гына кире бара Кавыштырса кавыштырыр безне Бәхет тауыгын чакырып тора Сине көтеп чыгам озын юлга Тик бураннар гына кире бара Кавыштырса кавыштырыр безне Бәхет тауыгын чакырып тора Бураннарга кереп барам инде Сине эзләп табам барыбер Күз алдымнан син югалгач кына Аңладым сөю кадерен Сине көтеп чыгам озын юлга Тик бураннар гына кире бара Кавыштырса кавыштырыр безне Бәхет тауыгын чакырып тора Бәхет тауларында көтеп торам Бер адашып килеп чыккана Өстә ялкын янган йөрәгемә Сүнмәс өчен сөю тыма Сине көтеп чыгам озын юлга Тик бураннар гына кире бара Кавыштырса кавыштырыр безне Бәхет тауыгын чакырып тора Сине көтеп чыгам озын юлга Тик бураннар гына кире бара Кавыштырса кавыштырыр безне Бәхет тауыгын чакырып тора Кавыштырса кавыштырыр безне Бәхет тауыгын чакырып тора Бәхет тауыгын чакырып тора Бәхет тауыгын чакырып тора Матур клиплар карап, матур җырлар тыңларга барыбыз да яратабыз. Аллага шөкер, ТМТV каналында әлеге ике әйбер гел бергә атлый. Алга таба шулай ук матур клибы белән Эдуарда Магдеева.
Bir кеше җырлаганда шәп, ә менә ике кеше бергә җырласа искиткеч. Шуңа күрә озакка сузмыйча сүзне матур гаиләгә тапшырам. Алар бу атнада 7нче урында. Каршы алыгыз Рамил һәм Рамилә Хайретдиновлар. Күтмегенә назлы булсалар да, серебезне җилләр белмәсен. Мин бәхетле бәхет шуша икән, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Язмыш җилләре дә йөрәкләрне сагыну сагыш белән телмәсен. Син минекә минем бәхетем син, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Бәхетемә күзләр тимәсен. Дусларым, ТМТV каналыннан аерылмагыз һәм безнең социаль челтәрләргә язылыгыз. ВКонтакте һәм Telegram сәхифәләре тәүлегенә 24 сәгать эшләп килә. Бөтен яңалыкларны иң беренчеләрдән булып беләчәксез. Ә алга таба Элина Нишева дәвам итә. Кояш нуры ufukta yo'g'alg'ach, yulduzlar so'nib
Илнур Юламановның клипларын яратып карасагыз, хәзер якынрак килеп утырсагыз була. Кызыклы клиплар бүләк итәргә яратучы Илнур бу атнада 5нче баскычта. Шынлап яратмаш, яратам деп миңа сайрадың. Ялгыштырма, язмыштырма, әллә башкаларны сайладың. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Уфта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Мине бирешер дип уйладылар, ятлар керде безнең арага. Кызлалардан кайда кышлаганның, күрсәттем мин хәзер алырга. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Уфта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Яланмыйм да ачу йөрүтмим, көчле булып калдым хәзер мин. Җырым белән кайнар хисем, таулар җимерергә әзер мин. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Уфта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Мине оныталмасын. Бу елның май айы бик үзенчәлекле булды. Бөтен халык кояш һәм җылылык көткән вакытта кайбер районнарга яңгыр һәм кар бүләк итте ул. Шуңа да карамастан, кәефләрегез артык төшмәгәндер дип ышанып калам. Каршы алыгыз, 4нче баскычта Валерий Назаров. Телефонда синең җитди тавыш, эш бетми күрешүләр сирәк. Эшләремне ташладым да очтым, яннарыңа мине көткән йөрәк. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик көткән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Байлык бер көн аңа алданма, авырлыкта ир бу зарланма. Әйткәннәрең үрнәк сынауларда, киңәшләрең җавап сорауларда. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик
яхшы кеше булсын иде дие. Тәрбияләп үстергән улым, омтыламын тырышамын әти. Булыр өчен синең горурлыгың. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик теккән менә өчен. Тормыш баскычлары барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачкычлары. Йөрәк, әти йөрәге, бик теккән менә өчен. Тормыш баскычлары барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачкычлары. Беренче эшлеккә дә килеп җиттек. Нәрсә генә дисәгез дә, ярышта беренче эшлеккә эләксәң, рәхәт инде ул. Чираттагы егет шулай ук шатланып утыра дип өметләнәм. Каршы алыгыз, 3нче баскычта Илдар Идиатуллин. Йөрәк бергә типсә, бәхет өчен шул җитә. Тылсым булган бу хисләрне саклау кирәк ничек тә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Әгәр ярату булмаса, мәхәббәт ерак китә. Бер-береңнән аерылу күңелләрне ут итә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Икенче баскычта сезне үзенчәлекле җырчы көтә. Ул безнең хит-парадка күптән түгел генә керсә дә, өске урыннарга әкрен генә аяк атлый башлады. Аны икенче урын белән котлап, алга таба бары тик зур уңышлар телибез.
Каршы алыгыз Радик Галиев. Düşürmekçi көңелләрне яшигел алыга карап дошманыга түгел дуска да булмый кайчакта ярар. Яшигәлле дөньяларның кадер-кәйләрен белеп, дөнья ямын күреп яшик, бергә елмаеп көлеп. Düşürmekçi көңелләрне яшигел алыга карап дошманыга түгел дуска да булмый кайчакта ярап. Düşürmekçi көңелләрне яшигел алыга карап дошманыга түгел дуска да булмый кайчакта ярап. Сіз булмый һәм сезләргә сәлам бирик дусларга. Хәерле юл теләп калыйк күзен киткән кошларга. Düşürмекчи күңелләрне яшигел алыга карап дошманыга түгел дуска да булмый кайчакта ярап. Düşürмекчи күңелләрне яшигел алыга карап дошманыга түгел дуска да булмый кайчакта ярап. Яшигәлле дөнья матур, дуслык кадерен белеп, дус туганга саулык теләп, бергә елмаеп көлеп. Düşürмекчи күңелләрне яшигел алыга карап дошманыга түгел дуска да булмый кайчакта ярап. Düşürмекчи күңелләрне яшигел алыга карап дошманыга түгел дуска да булмый кайчакта ярап. Düşürмекчи күңелләрне яшигел алыга карап дошманыга түгел дуска да булмый кайчакта ярап. Düşürмекчи күңелләрне яшигел алыга карап дошманыга түгел дуска да булмый кайчакта ярап. Дошманыга түгел дуска да булмый кайчакта ярап. Җиңүчене игълан итер алдыннан барлык клипларга тагын бер кат күз төшереп алыйк. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда аерылгач, анатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Шундый матур, айлы кичләр, бергә юлдыз санарлык, юкка узмас гомерләр, сөюләрдә янарлык. Сине көтеп чыгам озын юлга, тик бураннар гына кирәк.
булмый кайчакта ярат. Hürmetli TMTV kanalın karşı dostlar, karşı alığız. Bu atnada yaşlık tavışı tapşırında jimi yaulagan şiber Liliya Mazitova. Liliyani şın көңілден kıtlap, klibin karab ötik. Соңғы вакытларда минем тормышымда ниген эшләсәм дә каршылыклар килеп чыга башлады. Миңа ни эшләргә? Сезнең барлык проблемаларыгыз шишәр өчен сезгә хәлләрем минем яхшы, хыяллар минем якты дип яшәргә кирәк. Шуның белән бүгенгә тәмам. Мин Алия Ганиева сезнең белән сау булашам. TMTV каналыннан аерылмагыз. Театр концертларга йөрегез һәм бары тик матур яшәгез. Сау булыгыз. Пока-пока.